Сәхнәдә Россияның от казанган Татарстан Республикасының халық артисты Георгий Ибушев. Безнең яшьлек нидән башланды? Бу җыр сүзләр авторы Мансур Шихабовның 80 яшьлек юбилеена багышланып җырлана. Рояльдә Илдар Арсланов. Безнең яшьлек нидән башланды? Йөрәкләр ялга киткән дәвердән, ятимнәргә назлы җылы биргән. Бәлкем башлангандыр әткәй булып, колхоз кырын сөргән яшьлардан. 17-дә шишмә буйларында сөю алып килгән таңнарда. Бәлкем башлар